Нәк Казан артында бардыр бір авыл, Қырлай диләр. Жырлаганда ки өчен тавыклары жырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирне әз-мәз тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылның һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инеш кенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләктә җил-җиләк. Күз ачып йомганчы һич шиксез җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора гаскәр кеби, чыршы, нарат төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Юкә каемнар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр берлә-бергә үсә, аллы-гөлле гөлләр, гөнҗәләр. Ак, кызыл, ал, сап-сары, зәңгәр, яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчкәләрне төрле төсле күбәләкләр килеп, киткән булып, тагын да шунда чүгәләп. Бер вакыт чут-чут итеп сайрый Ходайның кышлары. Китә җаннарны кисеп, ярып сәдәи хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцеваль, не цирк та шул. Монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур бу урман. Читләре күренмидер диңгез кеби. Биниһая бихисаптыр гаскәри чыңгыз кеби. Кылт итеп искә төшәдер намнары, дәүләтләре. Карт бабайларның моны күрсәң бөтен сәүләтләре. Ачыла алдыңда тарихтан театр пәрдәсе. Ах дисең, без ник булайсың, без дә хакның бәндәсе. Җәй көнен яздым бераз. Язмыйм әле кыш көзләрен. Алсу йөзле, кара кашлы, кара күзле кызларын. Бу авылның мин җыен, мәйдан, сабан туйларын язмыймын куркып, еракларга китәр дип уйларым. Тукта, мин юлдан адашканмын икән бит, күр әле, әллә нигездән дә чыккан сүз башым бит, шүрәле. Аз гына сабыр ит әле, эй карыем, хәзер язам. Уйласам авылымны, гақлымнан да мин хәзер язам. Билгеле, бу кап-кара урманда һәр йырткыч та бар. Юк түгел аю, бүре, төлке, җиһан корткыч та бар. Һәм дә бар монда куян, әрлән, тиен, йомран, пошый. Очрата аучы булып урманда күп йөргән кеше. Бик куе булганга, монда җен-пәриләр бар диләр. Төрле албасты, убырлар, шүрәлеләр бар диләр. Һич гаҗәп юк булса булыр, бик калын, бик күп бит ул. Күктә ни булмас дисең, очсыз, кырыйсыз күк бит ул. Шул турыдан аз гына 5-6 сүз сөйлим әле, гадәтемчә аз гына җырлыйм әле, килим әле. Бик матур бер айлы кичтә бу авылның бер егет киткән урманга, утынга, ялгызы бер ат җигеп.
Тиз барып җиткән егет, эшкә тотынган барга чук, кисә башлаган утынны балта берлән тук. Җәйге төннең гадәтенчә төн бераз салкын икән. Барча кош-корт йоклаган булганга, урман тын икән. Шундый тын, яхшы һавада безнең утынчы исә алны, артны, уңны, сулны белмичә утын кисә. Балтасы кулда, егет эштән бераз туктап тора. Тукта. Шу. Ямсыз тавышлы әллә нәрсә кычкыра. Сискәнеп безнең егет катып кала аягүрә. Аңламастан каршысында әллә нинди ят күрә. Нәрсә бу? Качканмы, җенме? Йөрәкме, нәрсә бу? Котышарлык, бик килешсез, әллә нинди нәрсә бу. Борыны кәп-кәкре, бөгелгәндер тамам кармак кеби, төз түгел куллар, аяклар да ботак тармак кеби. Ялтырый, ялт киләдер эчкә баткан күзләре, катышар. Күрсәң әгәр төнлә түгел, көндезләре яп-ялангач, нәп-нәзек, ләкин кеше төсле үзе. Урта бармак буйлыгы бар маңгаенда мөгезе. Кәкре түгелдер моның бармаклары, бик төз-төзен, тик килешсез, һәрбере дә ярты аршыннан озын. Бик озак торгач карашып, күзне күзгә нык терәп, эндәшә батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Бер дә шикләнмә, егет. Син, мин кара угры түгел. Юлда кисмимен. Шулай да мин бик үк тугры түгел. Гадәтем, ялгыз кешеләрне кытыклап үтерәм. Мин әле күргәч сине шатлыгымнан үкерәм. Тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым, булгалыйдыр көлдереп әдәм үтергән чакларым. Кил әле, син дә бераз бармакларыңны селкет, яшь егет. Килче, икәү уйныйк бераз кәти. Яхшы. Сүз дә юктыр. Мин карашмы уйныймын. Тик сине шартымга күнмәссең дип мин уйлыймын. Нәрсә шартың? Сөйлә, бичара әдәмчек кенә. Тик тиз үк уйныйкчы, зинһар. Нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйләйм шартымны сиңа. Яхшы тыңлап тор. Әнә, шунда бар иш, бик озын һәм бик юан бер бүрәнә. Мин дә көч ярдәм бирермен. Әйдә, ипташ, кузгалыйк. Шул агачны бергә ошбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар әчелгән ярыгы. Шул җиреннән нык кына син тот, урман сарыгы. Бу киңәшкә Шүрәле дә күнде, килмичә кире. Китте кушкан җиргә атлап адымын ире-ире. Куйды илтеп авызын эчкән бүрәнәгә бармагын. Карыйм, күрдеңме инде яшь егетнең кармагын? Суккалыйдыр балта берлән кыстырылган шигә бу. Хәйләсене әкрен китерәдер кигә бу. Шүрәле тыккан кулын селкенмидер, кузгалмыйдыр. Белми инсан хәйләсен һич, балтага күз салмыйдыр.
Суққалый тұрғаш, оқырда шүй шығып, бушап кетіп, Шүрәлінің бармағы қолды, қысылды, шабыды. Сізді шыны Шүрәліді, қышқыра да боқыра, сызлана һәм ярдәміне Шүрәлілер шақыра. Қазір инде Шүрәлі бізнің егітке yoluna, тәубә итәшләріннән изгілікке солына. Син biraz kızgan mini, kutkarşı iyedem ginem. Mından arvuzine, oğluna, nesline timem. Başkalardan da tilertmem, ol minem dostum deyip. Angar ormanda yürge, min uzim kuştum deyip. Bir orta kollarım, dostum, jiber zinhar, jiber. Şuralına rencitüden nerse bor, sina ni bor. İbrene de yolkuna, bişara gakılından şoşa. Şul arada yaş yigit, ige kiterge mataşa. От başından tutkan ol, bu şuralini bilmide. Улманың фүриятларын aslan kulakka elmide. Егет, hiç yok itkendir merhamet hissin sinin. Hiç zinhar merhametsiz. Kimsin? İsmin kim senin? İrtege kelgenşe dostlar, tende canım tursa ger. Şul felen atlı kişi kıstı diyermen sursalar. Eytsem eyteyim, sin bilip kal şınatım. Bultır minim. Bu yigit abzan bulur bu. Big bilip tursin enem. Şureli fıryat itedir. Odan ışkınmak bula. Hem de ışkıngaş. Yigitke bir iş kılmak bula. Kışkıra, kıstı, xora bitti yavuz bultur mini. Ulem bit, bu beleden kim kilip yolkır mini. İrtegisin Şureliler, bu fakirini dirgiler. Sen jülersin, sen kuturgan, sen tilirgensin diler, eyteler. Kışkırmasın, tez yaxşılık birlen tıyıl. Ey jüler, kıskanğa bultur, kışkıralar mı bıyıl? Oh.